Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез. Ковид юктыручылар янәдән орта башлады. Табиблар ковид йогышы куркынычының югары булуын искәртә, шуңа күрә вакытында кабат прививка сатырга өнди. Ковидтан беренче прививкадан соң ярты ел узгач кабат прививка ясату зарур. Коронавирустың яңа дулкыны якынлашса да, кешеләр прививка ясатырга ашыкмый әле. Тик ковид чигенми, киресенчә арта. Соңгы тәүлекләрнең берсендә республикада 41 кеше ковид белән чирләгән. Действительно, мы ожидаем всплеск новой коронавирусной инфекции. Чыннан без коронавирус инфекциясының кабат кабынуын көтәбез. Соңгы 2-3 атна эчендә йогыш артты. Узган 2-3 елдагы кебек үк хәл борчылырлык. Ковид элек ничек булса, сәламәтлеккә шулай ук куркыныч булып кала. Ирнең шундый ук билгеләре, шул ук нәтиҗәләре. Йогышка каршы көрәш чаралары да үзгәрмәде. Поликлиникага көн сайын кабат прививка сатырга 15 кеше килә. Күп вакытны алмый. Яшәү урыны буенча гына түгел, теләсә кайсы поликлиникага барырга була. Процедурага алдан язылу мәҗбүри түгел. Үзең белән документларны һәм битлек алырга кирәк. Медицина учреждениеләрендә битлек режимы гамәлдә. Вакцина поступает еженедельно. То есть первый компонент, второй компонент имеется в достаточном количестве. Поэтому мы призываем всех ревакцинироваться. Кабат прививканы ярты елга бер тапкыр ясатырга кирәк. Шулай гына йогышны җиңәргә мөмкин. Я второй раз уже делаю, в том году первый сделал это, в этом году второй. Что, вакцинацию все сделали. Ничего страшного, все хорошо, не болеем. Әгәр салкын тию авырулары билгеләре күзәтелсә, поликлиникада бушлай экспресс тест ясыйлар. Чирне яктырмас өчен вакытында прививка сату бик мөһим. Фәнис Мөхәммәтов, Ия Кисицына, Александр Ишоткин, Татарстан яңалыклары.